Дуслар, бу ризыкны мин пешерде дип уйлыйсызмы? Юк, моны тулайым Люция пешерде. Менә бу котлетларны пешерергә кыздырган минем өлеш кирде. Аңлагансыздыр, бездә тәмле көрәштә кунакта бик матур иҗади гаилә популяр җырчыларыбыз Рөстәм Закиров һәм Люция Мусина. Димәк, шимбә көндә көндезге сәгать 11-дә TNTV каналында карагыз. Тәмле көрәш тапшыруын. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.